Здравствуйте, дети. Садитесь. Икенче мәктәпнең 4нче А сыйныфы укучылары һәр дәресне көтеп алалар. Чөнки яраткан укытучылары Резидә Вәлиева дәресләрне кызыклы һәм мавыктыргыч итеп алып бара. Инде 30 елга якын ул балаларга белем һәм тәрбия бирә. Укытучы профессиясын бик яратып башкарам. Балаларны бик яратам. Бездә дәресләр күңелле һәм файдалы үтә. Бу мәктәптә мин 23 ел эшлим. Ул кечкенәдән укытучы булырга хыяллана. Максатыннан таеп булмыйча педагогия училищесына укырга керә. Резидә Рауил кызының дистә еллар буе һөнәренә тугры калуы сөендерә. Ул кечкенәләрне кулларыннан тотып язарга да, хәреф кушып укырга да өйрәтә. Ә башлангыч сыйныфлар укытучысы булу икеләтә җаваплылык сорый. Һәр вакыт эзләнүчән, замана белән атлап эш итүче педагог балаларда да шундый сыйфатлар тәрбияләүне бурыч итеп куя. Равилне бик яратабыз, ул безгә дәресләр укыта. Үз эшенә җаны тәне белән бирелгән, һәркемгә дустана мөнәсәбәтле педагогны коллективта да хөрмәт итәләр. Белем биргән укучылары да аны яратып, үз әниләрдәй якын күрәләр. Желаю вам счастья, здоровья и чтобы у вас все получалось в жизни. Спасибо. Адилә Бурханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.